Республикабызда шаулап гүрләп 6-сы бөтә дөнья фольклориадасы бара. Ситил кунактары бүген Стәрлетамак каласында. Улар башкорт халкына, Стәрлетамак халкына үзләренең моңлы йырдарын, дәртле биюләрен, йолаларын алып килгән. Болгария, Индонезия, Испания, Мексика, Словакия илләреннән килгән кунактарды Башкортстанның, башкорт халкының кунаксылыгы әсер иткән. Безне бик һәйбәт каршы алдылар. Һәр көн һайын бына был иң һәйбәт көн дип уйланык. Ә киләһе көнебез тагы ла матуррак, кызыграк үтте. Башкортстан халкына рәхмәтлебез. Безнең барыбызны ла сәнгатькә һөю берләштерә. Һәр халык үзенең иҗатын, тамырларын һаклап калырга тырыша. Ситил кунактары башкорт халкының мәдәнияте, гөреф-гадәттәре, йолалары, музыка коралдары белән кызыксынды. Урай бик күп алдылар, кубыз алдылар, магнитлар алдылар. Менә кубызды нинди илдән килгәннәр алды? Мексикадан. Ни өчен килгәннәр? Бик охшаны ти. Фольклориада кунактарына башкорт хатын-кызларының стильләштерелгән бидәүестәрен, асалы балатларын тәкъдим итәм. Бидәүестәр минең үземнең кулыштарым, асалы балатлар әсәемнең кулыштары. Бүгенге килгән кунактар күбрәк һыргалар алалар, хатын-кызларына бүләк итеп, ир-егеттәр алып кайтырга теләйләр. Шулай ук беләзектәр дә бик күп алынды бүген. Мексика кунактары бик ихлас, ябай халык булып сыкты. Улар рәхәтләнеп күңел асты, халык менән аралашты. Иртәгә Ишембайга киләбез. Стәрлетамак халкына бу көндә 5 ил мәдәнияте менән якындан танышыу мөмкинлеге туды. Россия, Республика Башкортостан. Үзебезнең якташларыбызны тагы ла дәртлерәк сәламләйек. Зур күренеш 21 елгы фольклориада 30 илде берләштергән дуслык байрамы безне бигрәк тә нык кызыксындырды. Без аны телевидение аша башынан алып карап барабыз. Асылганы бирле карап барабыз. Ә хәзер инде Стәрлетамакка килгән артистларны үз күзләребез менән күреп, якындан танышып, якындан күреп, безгә бигрәк тә уңайлы. Матур кәнчәмә килдем. Сәлам Башкортстанга. Мына милләт байрамы, ситилтән кешеләрнең байрамнары нык кызык. Бик әйбәт. Бүгенге байрам халык да күп килгән. Безнең өчен шатлык инде булай. Үзебезнең башкорт халкының биюләрен, йырларын яратып тыңлайбыз. Шуның өчен ситил кунактарын карарга килдек. Уларда инде милли киемдәр бар, инде йырдары бар, инде биюләре бар. Шул максат менән килдек карарга. Бик шатман менә шушы мероприятиегә килеп элеккәнемә. Тоже эштән обед вакытында килеп карарга чыктык. Бик матур иттереп оештырылган, рәхәтләнеп карыйбыз, рәхәтләнеп тыңлыйбыз. Искитмәле сагу концерт номерлары һәм шулай ук безнең стәрлеләр дә йөрәктәү һәм ашкылар, нагыштар ансамбльләре сыгыш яһаны барыһында ысын күңелдән сәпәкәй итеп, шатланып, куанып карап утырдык. Башкирияны белдерергә менә ошондай фестивальләрнең булуы бик һәйбәт. Менә безнең Башкирияны Москвага барганда белмәйләр, Сочига барганда нимә ул Башкортстан дип миңа һоранылар. Ә менә мондай булгач безнең Башкирияны бик белергә тиешләр. Тап безнең гуртта, безнең калала Стәрлетамакта булуы белән бик шатбыз. Бу шундый горурлык уята. Стәрлетамакка гына түгел, безнең Башкортстаныбызга горурлык. Ничә елда бер үткәрелгән фольклориада безнең калала булуы. Үзебезнең телебезгә, илебезгә фольклор башка буындарга безнең хакланһын өчен менә ошо фольклориада булырга тиеш.
Башкортстаным, хәерле булсын иртәләр, тыныч булган таңдары. Июльдә бөтә дөнья фольклориадаһы һәм Урбан Һабантуй Ишембай ҡалаһында үтә. Ҡалабыҙҙың Ленин майҙанына һәм Нефтье стадионына иртәнге сәғәт 8-дән киске сәғәт 8-гә тиклем бары тик пропуск пункттары аша инеү ҡаралған. Үҙең менән тимер шешәләр һәм банкалар, спиртлы эсемлектәр, үткер, киҫә торған әйберҙәр алып кереү тыйыла. Автомобилдәрҙе ҡуйыу урындары, бульвар урамы, Ленин проспектынан Гагарин, Совет, Стаханов урамдарына сыҡҡан урындар. Хәнә Мaqsutова, Ольга Валитова, Илназ Бекҡужин, Ишембай хәбәрҙәре.